Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мин Илмира Шарифуллина булырмын. Исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта районыбызның 30 ир-егетен тантаналы шартларда армия сафларына озаттылар. Күңелсез хәл. 3нче кат тәрәзәсеннән кечкенә бала егылып төшкән. Игътибарлы булу сорала. Азнакайда эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, алдынгылар хәрәкәте Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең республика бүлекчәсе җитәкчесе Тимур Сөләйманов булды. Бу һәм башка хәбәрләр хакында тулырак мәгълүмат безнең бүгенге чыгарылышта. Россиядә армия хезмәтенә язгы чакыру бара. Рәсми мәгълүматлар буенча Оборона министрлыгы 18 яшьтән 30 яшькә кадәр 160 меңгә якын кешене хәрби хезмәткә чакыруны планлаштыра. Шушы көннәрдә Азнакайда да егетләрне тантаналы озату узды. Тантаналы чарада район җитәкчелеге, хәрби комиссариат вәкилләре, егетләрнең әти-әниләре, якыннары, дуслары катнаштылар. Мин бүген хәрби хезмәткә үземнең беренче улы малаемны озатам. Миндә 4 малай. Шул беренче баламны беренче тапкыр армиягә озатам. Авыр инде күңелдә, но аңлыйм, что һәр егет кеше тиеш барып кайтырга инде армиягә. Алар анда үзгәрәләр, иратка әйләнеп кайталар, олаялар. Шуңа һәрбер озаткан солдатларга исән сау гына йөреп кайтырга телим. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык катнашучыларны сәламләп, егетләргә изге теләкләрен җиткерде. Отправляются служить в армию. Вы будущие защитники Отечества. Поэтому я вас поздравляю. Огромное спасибо нашим родителям за воспитание таких прекрасных ребят, будущих защитников Отечества. Вы настоящие патриоты, пример для нашей молодежи. Азнакай имам хатибы Азат хәзрәт Талибуллин Коръән сүрәләрен укыды. Аллаһ Тәгалә сакласын дип үзегез дә дәгъда булыгыз, фәрештәләре сакласын дип ким дигәндә инде. Без мөселманнарыбызны онытмыйча, шушы ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ ким дигәндә. Егетләр һәммәсе дә исән сау хезмәт итеп туган якларына әйләнеп кайтсыннар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясы. Россия көне ел сайын 12 июньдә билгеләп үтелә торган мөһим дәүләт бәйрәме. Ул көн Россиянең дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителгән көн хөрмәтенә билгеләнгән. Бу уңайдан бөтен ил буйлап бәйрәм концертлары, спорт һәм ватанпәрвәрлек акцияләре узды. Азнакайның ЗАГС бүлеге бинасында 14 яшен тутырган егет һәм кызларга тантаналы рәвештә паспорт тапшыру чарасы да әлеге бәйрәм уңаеннан үткәрелде. Паспорт ул шәхесне генә түгел, аның гражданлыгын да раслый торган документ. Хәзерге дөньяда паспорт, гражданин, гражданлык сүзләре үзара тыгыз бәйләнгән. Катнашучыларга сәламләү сүзе белән район башлыгы Марсель Шайдуллин мөрәҗәгать итте. Алда уңышлар теләде. Россия Федерациясе гербының алтын сурәте төшерелгән әлеге документка ия булган һәркем, нинди милләттән булуына карамастан, үзе яшәгән илнең гражданы булып тора. Аның үз хокуклары һәм бурычлары барлыкка килә, һәм ул үз гамәлләре өчен үзе җаваплы. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Лилия Валиева, Азнакай телерадиокомпаниясы. Азнакайга эш визиты белән Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, алдынгылар хәрәкәте Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең республика бүлекчәсе җитәкчесе Тимур Сөләйманов килде. Ул районның яшьләр лидерлары, укучылар берләшмәләре активистлары белән очрашты. Кызыклы һәм файдалы очрашу хакында алдагы минутларда. Шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә узган очрашуда район башлыгы урынбасары Роза Галиева, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев, алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлеге җитәкчесе, район башлыгы ярдәмчесе Розалина Гобайдуллина да катнашты. Не бойтесь, и вы достигнете, да, вот тезис сегодняшнего дня. Ребята, спасибо вам большое за участие сегодняшнего дня. Рахмат, барымызда бүгінгі шүрші бәйрәмі
Җәйге ял лагерьларының медиа сменасына йөрүче яшьләр кунаклар белән кызыклы әңгәмә алып барды. Яшьләрнең сораулары күп һәм кызыклы, аларны җитәкчеләрнең тормыш юлы да, киләчәккә куйган максат-хыяллары да кызыксындыра. Татарстанда алдынгылар хәрәкәте башланып китүгә әле 3 ел гына булса да, бүген биредә яшь талантлы лидерлар ачыктан-ачык үз фикерләрен җиткерә, командага башкаларны да җәлеп итә. Алдынгылар хәрәкәтенең Татарстан бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов район яшьләренең эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Сегодня я под таким Бүген мин шундый күңелле, уңай тәэсирләр кичерәм, чөнки без керү белән медиа командасы шулганышында калдык. Үзебезне газета редакторы ролендә, радио алып баручы, телевидение алып баручысы ролендә сынап карадык. Сораулар күп булды. Шул исәптән кайбер тәкъдимнәр, идеяләр яшьләрнең үзләреннән дә яңгырады. Бу практика бик кызыклы һәм бик мөһим дип саныйм. интересно и очень важна. Беренчеләр хәрәкәте нәрсә икәнлеге турында яшьләр үзләре, үз аудиторияләрендә сөйләү мөһим. Бу хәрәкәтнең алга таба үсешенә һич шигем юк, диде Тимур Сөләйманов. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Лилия Вәлиева, Азнакай телерадиокомпаниясе. Бүген шәһәребезнең балалар иҗаты үзәгендә мәктәп яны лагерьларында тәрбияләнүчеләр өчен хәрәкәт иминлеге исеме астында чара узды. Хәзер җәйге каникуллар башланды. Бу исә машина хуҗаларына юлларда тагын да саграк булырга кирәк дигән сүз. Шуңа күрә быел җәйге яллар вакытында балаларны юл транспорт һәлакәтләреннән саклап калуга аеруча зур игътибар биреләчәк. Балалар иҗат үзәгендә узган чарада төп игътибар балалар иминлеген саклау дип белдерде район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов. Гади тел белән аңлатырга тырыштык балаларга, менә кайдан ничек юлны чыгарга, кайсы җирдә юлны чыгарга була, велосипед белән барганда ничек чыгарга була, әти-әниләр белән йөргәндә дә менә юлны теләсә кайда йөгереп чыгарга ярамый, үзең дә ярамый, еще өлкән кешеләрне күрсәң аларга да, значит, замечание ясарга кирәк дидек. Машина утыргач инде ремень тагарга кирәк. Менә бөтенесен сөйләдек. Шуңа инде и суларда да менә безнең бүген инде икенче тема булса да, суда да менә теләсә кайда, значит, барып су күрергә ярамый, олы кешеләрдән башка үзең генә суга кирип барырга ярамый дип анда аңлаттык. Шуңа без бик өметләнәбез, безнең менә шу каникуллар матурга үткәрәбез дә, бөтенебез дә исән-сау мәктәпләргә җыелырбыз дип өметләнәбез. Әлбәттә, инде беренче чиратта җәйге лагерьлар, яшь инспекторлар, ЮХИДИ хезмәткәрләре ярдәмгә киләчәк. Төрле чаралар аша балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтү буенча махсус эшчәнлек алып барылачак. Алда билгеләп узганча, җәй әти-әниләр өчен дә, балалар өчен дә җаваплы чор. Чарага килгәндә оешкан төстә мавыктыргыч һәм җанлы узды ул. Балалар катнашында юл хәрәкәтләре килеп чыкмасын өчен һәр кайсыбыз уяу булырга тиеш. Балалар иҗат үзәгендә узган акциядә шуны искәрттеләр. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Әлфия Иксанова. Азнакай телерадиокомпаниясе. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Җәй аен күпләребез сагынып көтеп ала. Бу чорда халык актив ял итәргә ярата. Ләкин шуның белән бәйле бәхетсезлек очраклары да кабатлана. Бигрәк тә кечкенә балалар белән. Бу суга батуда, юл транспорт хәрәкәтләренең артуыда, һава сугу һәм әлбәттә балаларның тәрәзәдән ягылуы. Шундый күңелсез хәл Азнакайда да була. Күп фатирлы йортның 3нче катыннан тәрәзәдән кечкенә бала ягылып төшә. Бәхеткә бала исән кала. Бүген ул Республика балалар клиник хастаханәсендә дәвалана. Мондый күңелсезлекләрдән ничек сакланырга, аларны ничек булдырмый калырга? Бу хакта без табиблардан белештек. Тәрәзәдән ягылу балалар травматизмының һәм үлемгә китерүче төп сәбәпләрнең берсе булып тора. Бигрәк тә шәһәрдә, күп катлы йортларда. Районның табиб-педиатры Илхамия Гыйниятуллина сүзләренә караганда, Азнакайда мондый хәл беренче тапкыр булган. Балалар белән килеп чыккан бәхетсезлек очрагында бары тик өлкәннәр гаепле, ди табиб. Уважаемые родители, Хөрмәтле ата-аналар, төп кагыйдәләрне истә тотыгыз. Бала белән бәхетсезлек очрагына юл куймас өчен зинһар балаларны тәрәзәләре ачык бүлмәдә, шулай ук алар үзләре ача алган бүлмәдә караучысыз калдырмагыз. Бала бинада булганда тәрәзәләрне җилләтү режимында гына ачыгыз. Тәрәзә тоткаларына стопорлар куегыз. Тәрәзәне шәрә килеш ачарга рөхсәт итмәгез, яки бала үзе тәрәзәне ача алмасын өчен тоткаларны алыгыз. чтобы ребенок не мог открыть окно сам.
Балаларга ачык тәрәзәнең куркыныч булуын аңлатырга, москит шелтәренә якын килергә ярамавы хакында искә төшереп торырга кирәк. Әти-әниләр бу хакта беләме, саклык чараларын күрәме? Без алар белән дә аралаштык. Ну, мы обычно не открываем окна полностью. У нас всегда только наверх только открывается. У нас стоят защитки, чтобы дети не могли открыть окна. И сетки стоят тоже. И детей не разрешают даже на подоконник залезать. У нас все закрыто. Всегда дети рядом, на полу ползают, ходят, бегают. Но надо осторожно быть, не подниматься. Тагын бер кат искәртәбез, москит шелтәрләре егылудан саклау өчен каралмаган. Бала аның артында үзен куркынычсыз хис итә һәм тәрәзәгә таянган кебек таяна. Хәтта иң сыйфатлы шелтәрләрдә баланың авырлыгын күтәрә алмый. У детей, у маленьких детей. 2-3 яшькә кадәрге кечкенә балаларда курку рефлексы юк. Бала биек каттан урамга атлый һәм шул ук вакытта аның өчен үлем куркынычы барлыгын сизми кала. Статистика буенча еш кына тәрәзәләрдән 1 яше тулып әле йөри генә башлаган балалар ягылып төшә. Когда ребенок только начинает ходить и до 5-6 лет. Бала тәрәзә төбенең уен урыны түгеллеген аңларга, без өлкәннәр балалар белән бәхетсезлек очрагына юл куймаска тиеш. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Алмаз Иксанов. Азнакай телекомпаниясы. Районыбыз авылларында Сабантуй бәйрәмнәре гөрләп уза. Узган ял көннәрендә милли бәйрәм 6 авыл җирлегендә узды. Килгән кунаклар авыл халкының олысы, кечесе бик теләп Сабантуй уеннарында катнашты, спорт төрләрендә көч сынашты. Мондый күңелле чаралар алга таба да оештырылачак. 21 июнь көнне Кәтем авылында кече авыл бәйрәме уздырыла. Шәшәкле җәйнең иң күңелле бәйрәмнәренә рәхим итегез. Һәм тагын берникадәр мәгълүмат җиткерәбез. Хөрмәтле райондашлар, 16 июньнән 23 июньгә кадәр махсус хәрби операция зонасына озату өчен гуманитар ярдәм җыю бара. Бу изге эштә катнашырга теләүчеләр Азнакайның гуманитар ярдәм үзәгенә мөрәҗәгать итә алалар. Бердәмлектә көч, ир-егетләребезгә бергәләп ярдәм итик. 2025 елның 2нче ярты еллыгына Маяк газетасына ташламалы бәядән язылып калыгыз. Бу 1027 сум 56 тиен урынына 894 сум 78 тиенгә язылып була дигән сүз. Әбүнәчеләр арасында Азнакай санаториена юллама да уйнатылачак. Моның өчен квитанцияны редакциягә алып килергә кирәк. Редакциянең үзендә язылу бәясе 504, альтернатив пунктларда 604 сум. Бу соңгы декада һәм ул 20 июньгә кадәр дәвам итәчәк. 13 июньнән 29 июньгә кадәр Азнакай шәһәренең Восток сәүдә үзәгендә Һиндстан һәм Шри-Ланкадан кайтарылган товарлар сату ярминкәсе оештырылачак. Ярминкәгә рәхим итегез. Приглашаем на большую продажу товаров из Индии и Шри-Ланки. Ждем вас с 13 по 29 июня в городе Азнакаево в торговом центре «Восток». Цокольный этаж. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.